сәләткә без кирәк. Безгә сәләт, сәләткә без кирәк. Сәлкешен кадерләп күңелдә саклаган, ярты көн үтмичә йокларга ятмаган, зур тормыш юлыннан курыкмый атлаган. Сәләтле сикле әйдаман, сәләтле сикле әйдаман. Әйдаманнар мәктәбе биздән башлана, имтиханнарны әйдә биз тәмамла. Әйдаманнар мәктәбе беренче адым, сәлкешләрең шаулаган аланга, сәлкешләрең шаулаган аланга. Сәлкешен кадерләп күңелдә саклаган, ярты көн үтмичә йокларга ятмаган, зур тормыш юлыннан курыкмый атлаган. Сәләтле сикле әйдаман, сәләтле сикле әйдаман. Әйдаман. Сез кайда? Авазларым яңгырый сәләт киңлегендә, сәләт җыры ишетелмәгән кебек сирәк. Әйдаманны яшәтә бик бер хакыйкать. Безгә сәлкеш, сәлкешкә без кирәк. Безгә сәлкеш, сәлкешкә без кирәк. Сәлкешен кадерләп күңелдә саклаган, ярты көн үтмичә йокларга ятмаган, зур тормыш юлыннан курыкмый атлаган. Сәләтле сикле әйдаман, сәләтле сикле әйдаман. Сәлкешен кадерләп күңелдә саклаган, ярты көн үтмичә йокларга ятмаган, зур тормыш юлыннан курыкмый атлаган. Сәләтле сикле әйдаман, сәләтле сикле әйдаман. Сәләтле сикле әйдаман. Biz kelib şaşır ki bize de minnet şirki kuvup uzanlı var tatarlık tügül miken eğleneceğiz zır kile ırşık kalem yolunda uygulasaydı şundan tutak şirki kuvup Говорят, лучше меньше, да лучше. И то, что Айдаманка проходит теперь не неделю, а всего лишь 4 дня, это гораздо лучше. Лучше провести все мероприятия в такой динамике, что человек не задумывается о том, что происходит и что будет дальше. Он просто действует. Тогда это действительно Айдаманка. И мне это нравится. Dırısını aytım. Kelgende ama hiç fikirde yok idi finalaşığı. Lakin özünden barlığa keldi. Umuman alanda Aydamanlar Mektebi bir kızık rəvişdə ötdi. Hem bu kızıklığı onun tez ötüdə bilgileri. Mesela bir gündə bir neçə tur top speaker, bir neçə tur şəmşik indi. Bir neçə tur, bir neçə konkurs hatta bir gündə uyuşturulaydı. Bu sıfatı bilen Aydamanlar Mektebi bir özüne hoşlanan. Очень рад, что приехал на Айдаманку. Я рад, что меня выбрали с того числа людей, которые отправили заявку. Я познакомился с новыми людьми, наладил контакт с старыми своими знакомыми. Selam dostlar, Aydamanka bik ышады, Aydamanlar Mektebi nihayet indi finalga жетті. Қазір әзірләнәбез, научно-исследовательский работаларында эсселар язабыз. Тиздән финал, мин ышанам, победит сильнейший. Җиңү алдынан, җиңү
жеңілу фәсфәсәсе келе. Міне шуны темалардан бізге Айдаман нормально тәрәтәван дейбіз. Рахмат барыңызға да бұл дөктен үшін, рахмат кураторлар, рахмат сәлем. Яратам. Сәлем дуслар. Миңа Айдаманнар мәктәбе бик нык ошады. Мин монда беренче генә тапкыр, ләкин шуны әйтә алам, мондагы үткәрелгән чаралар һәрбер кешегә бик нык файдалы. Беренче тапкыр катнаштым топ спикерларда, беренче тапкыр үткәрдем шәмшикләр. Алар чыннан да кешене икенче яктан ачарга, аның күбрәк талантларын билгеләргә булыша. Һәм һәрберегезгә дә тәкъдим итәм, Айдаман мәктәбенә килегез, катнашыгыз. Добрый день, друзья. Артур Ломов. Приехал на Айдаманку впервые, узнал об этом месяц назад и на предложение новых друзей ответил практически сразу положительно. Почему? Потому что я пользуюсь принципом после одного потрясающего фильма всегда говори да. И попробовать себя в новом месте, в новом коллективе и получить новый опыт, это достойно того, чтобы приезжать в новые места. От Айдаманки у меня очень крутые впечатления, потому что я боялась, что мне здесь будет как-то некомфортно, что будет, может быть, скучно или как-то так. В общем, оказалось, что очень насыщенные дни, и нет даже времени как бы отдохнуть мозгу, ну в хорошем смысле, что постоянно нужно работать мозгами. С вами была Садреева Альбина, спасибо, хлопайте. Я очень рад, что попал на этот умопомрачительный конкурс. Здесь реально ум помрачается. Здесь очень много хороших людей. Я очень рад, что я попал сюда. Я хочу пожелать вам всем добра, любви, моря, океана. Спасибо вам за безмерный опыт, который я получил, и за море веселья, который я получил, и за счастье, которое я получил, и за 3 пропуска, которые я получил в университете, за которые я получил в университете. Спасибо. Салям, Айдаман Мактаба. Я хочу сказать спасибо всем за поддержку. На самом деле, за поддержку всех друг друга. Мы тут, на самом деле, Айдаманка очень клёво прошла, так прям на позитиве, и очень приятно, когда говорит, ой, ты такая молодец. И самое очень приятно говорить молодец, когда человек старается. Старайтесь, добивайтесь, и вы вообще большие молодцы. Спасибо вам всем за это.